Казан йортларына ничә ел, аларның архитекторлары кем һәм башка үзенчәлекләре турында бай мәгълүмат тупланган. Анда шәһәрдә 1562 елдан алып бүгенге көнгә кадәр төзелгән 37 мең бина керә. Сайт башкалада 10 ел саен ничә йорт салынып барганын да күрсәтә. Проектның авторы Казан һәм Санкт-Петербург картографлары. Менә шулай берничә секунд эчендә Казанның биналары турында мәгълүмат табырга мөмкин. Күңелгә хуш килгән йортны сайлагач, аның фотосурәте, кайчан төзелгән архитекторы, нинди чор стиленә караганын белеп була. Картаны 3 ай эчендә әзерлиләр. Проектка Санкт-Петербург картографы Никита Славин белән Казан кызы Валерия Шурупина кушыла. У меня, как у студента-картографа, Мондый картаны булдыру күптәнге хыялым иде. Аны тормышка ашырырга алган белемем ярдәм итте. КФУның картография һәм геоинформатика факультетын тәмамладым. Казан туган шәһәремә әйләнде. Яңа порталның ничек эшләгәнен без үзебездә сынап карага булдык. Хәзерге вакытта без Гаделлек урамы 2нче йорт янәшәсендә басып торабыз. Биредә Мәскәү районы суды урнашкан һәм инде сайтка язганнан соң биредә чыннан да мәгълүмат чыкты. Ул 1958 елда төзелгән. Картаны төзегән вакытта авторлар берничә чыганактан файдалана. Бу Росреестр идарәсе мәгълүматлары, Торак фонды һәм Россия мәдәният министры сайты. Моңа охшаш карталар Мәскәү, Санкт-Петербург һәм Владимир шәһәрләре турында да бар. Безнең башкала картасында төрле вакытка караган биналар төрле төсләр белән билгеләнә. Отдельная большая... Бизәлешен эзләгәндә шактый тырышырга туры килде. Төрле төсләр белән эш иттек. Бу шәһәр төзелешен аңлау өчен кирәк. Казан картасы бик уңышлы килеп чыкты. Аеруча шәмәһе һәм яшел төсләр күбрәк кулланылды. Сайтка кереп, сез дә карта белән таныша аласыз. Сылтаманы экраннарда күрәсез. Теләге булган һәр кеше биналар турында үзе белгән мәгълүматны да өсти ала. Руслан Хуснудинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.